Біздің қонақтарымыз білен сіздің таныштырам. Фәрит Уразаев, Бүтін дүние татар ішмәкерлеріне ярдәм ету ассоциациясы башқарма директоры, Бүтін дүние татар конгрессінің бюро ағзасы. Алик Лұқманов, Бүтін дүние татар конгрессінің Башқұртстандағы вәкилі, һәм Бүтін дүние татар конгрессы бюросы ағзасы, һәм Индира Латыпова. Туймаз районы татарлары конгрессы жетекшісі, Сабан тойының ұйыштыру комитеті рейс орынбасары. Исәнмесез, хөрмәтле қонақтар. Сәмесіз. Һәм инде беренче сорау Фәрит әфәнде, Алик әфәнде сезгә булыр. Менә бу Сабан туйының максатлары турында ишетәсе килә. Мөмкин булса микрофонга басып сөйләгез. Сәмесез мөхтәрәм җәмәгать. Менә Бүтән дөнья татар конгрессы үзегез беләсез, ел сайын татар эшмәкәрләрен җыеп форумнар үткәрә. Ул инде бизнесменнар шул эшмәкәрләр белән һәм авыл эшмәкәрләре белән аерым. Менә шушы эшмәкәрләр белән эшләүнең нәтиҗәсе ул күзгә күренеп тора. Шушы эшмәкәрләр соңгы вакытларда 40 яши башладылар. Үзләре генә бая түгел, халык та баясын дип, менә закат итеп үзләреннән өлеш чыгарып, төрле урыннарда сабан туйлар, шәҗәрә бәйрәмнәр үткәрә башладылар. Менә безнең инде быел гына да Иманов Дамир дигән әфәнде Кушнар районы Қалтай авылында Қалтай агро ширкатының директоры. Шуннан соң безнең Шишмә районында Тәпәреш дигән авылда Дамир Иятуллин үткәрде, анда Гаймаловлар, Зиянгировлар ярдәм итеп шул эшмәкәрләр. Шуннан соң безнең Шакмагыш районында шушы сабан туйларны күтәреп алдылар. Анда Авлай дигән бер зур авылда Авлай җыен үткәрәләр, шушы сабан туйлар үткәрделәр. Анда инде Айдар Габдинов, Рамил Хабиров дигән эшмәкәрләр. Шуннан соң Стерлбашта Ибрай дигән авылда Илнур Сабирянов һәм дә бик күп шундый урыннарда шушы эшмәкәрләр шушы зур чыгымнар үзләренең өсләренә алып, шундый сабан туйлар, шундый бәйрәмнәр үткәрә башладылар. Бу бик тә матур, уңай күренеш. Чөнки халык та уяна, халыкның күңеле дә күтәрелеп кала шул вакытта. Үзегез беләсез, тормыш булай әйткәндә кырыс кына, шуның өчен безгә мондый бәйрәмнәр, мондый ял итүләрдә очрашулар кирәк. Шул вакытларда кешеләр бер-берсенә очраша. Менә хәзерге заманда бит иң нәрсә инде дефицит нәрсә, дефицит общения бирзеләр аралашу җитми безгә. Менә шуның өчен кешеләрнең шушы бер-берсенә аралашып, бер-берсе белән күрешеп, елына бер шундый матур бәйрәм дип атар идем мин Сабанда бәйрәмен. Әлбәттә, Бүтән дөнья татар конгрессы аны тәнкыйть итәләр, сабан туйлары белән мавыга фәлән дигән дип. Ул бит менә мондый безнең халыкның мондый бәйрәм тагын нинди халыкта бар, менә бөтен аның рухи халатын, бөтен менталитетын чагылдырган. Шуның өчен мондый бәйрәмнәр кирәк. Мондый булай әйткәндә мин әле махсус команда төзеп, бөтен илне буйлап, дөнья буйлап йөридем, үзебезне шу Сабан туй проектын күрсәтеп. Рәхмәт. Индира ханым, әлеге Сабан туйга ничә кеше киләчәк, кайсы районнардан, шул хакта сөйләгез әле. Рәхмәт. Бу Сабан туй беренче тапкыр үткәрелә һәм инде бу бәйрәмгә Башкортстанның 6 районы һәм Октябрьский шәһәреннән делегатлар, шулай ук Татарстанның 6 районыннан һәм Ырымбур өлкәсе Абдуллин районыннан делегатлар килер дип көтелә. Бүгенге көндә 120дән артык делегат теркәлгәндә инде. Һәм инде әлбәттә без инде делегатларны гына түгел, шушы районнарда яшәүче төрле милләт вәкилләрен шушы Сабан туйыбызга көтеп калабыз. Моңардан тыш инде Сабан туй программасында Бабай утары этно тарихи музей комплексын ачу каралган. Бу бик үзенчәлекле, кызыклы проект. Фәнир Гыйльметдин улы Галимов тарафыннан төзелгән этно авыл. Киләчәктә инде безнең районга туристларны җәлеп итү буенча бик уңышлы эшләр дип өметләнәбез.
шулай ук менә кунаклар чакырылган дисез программасы төзелгән. Ул ни рәвешле булачак? Ул без күнеккән Сабан туе рәвешендә барачакмы? Әллә ниндидер яңалыклар да булачакмы? Чөнки бит монда һәр төбәкнең барыбер бер үзенчәлеген күрсәтергә кирәк. Бу җыелма бәйрәм. 21 июль көнне без көндезге сәгать 2-гә кадәр делегатларны кабул итәбез. Аннары инде алар өчен район буйлап, шәһәр буйлап безнең экскурсия каралган. Төрле кызыклы урыннарга шул исәптән менә быел шулай ук Фәнир абый тарафыннан ачылган Төмәнәк татар тарихи мәдәни иҗтимагый үзәгенә дә алып киләчәкбез без үзебезнең делегатларны. Аннары инде кичен шәһәребезнең үзәк паркында делегатлар өчен матур концерт, башкорт татар эстрадасы йолдызлары катнашлыгында матур концерт күрсәтеләчәк. Шулай ук үзешчән сәнгать осталары да булачагында төрле районнардан. Икенче көнне инде без делегатларны Төмәнәк авылына алып китәчәкбез. Анда аналар һәм балалар һәйкәленә чәчәкләр салу каралган. Аннары инде шушы бабай утары этно музейын ачу, этно авылын ачу. Һәм инде сәгать көндезге 12-дә шушы Сабан туе аланына барабыз. Анда рәсми рәвештә Сабан туе ачылачак безнең. Төрле милли уеннар инде әлбәттә, балалар Сабан туе, ихаталар бәйгесе, иң яхшы ихата, иң яхшы сәүдә ноктасына һәм башка шундый кызыклы чаралар каралган. Бу бәйрәмне оештыручылар нинди оешмалар? Финанс ярдәмне кайсы оешмалар күрсәтте? Бу шара безнең бу бәйрәм Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән Татар авылы иҗтимагый оешмасы, Бөтен Россия татар авылы иҗтимагый оешмасы Төмәнәк, әйтеп үткәнемчә Төмәнәк иҗтимагый үзәге һәм инде Фәнир абый шәхси эшмәкәр белүебезчә күпчелек чыгымнар әлбәттә аның үз җилкәсенә төшә. Аның шәхси инициативасы буенча үткәрелә ул бәйрәм. Ул аның авторы. Һәм инде әлбәттә без үзебезнең районнан да байтак кына кешеләргә, эшмәкәрләргә мөрәҗәгать иттек. Безгә ярдәм кулы сузучылар булды. Аллага шөкер дип әйтәбез. Рәхмәт. Фәрит әфәнде, сезгә сорау, менә бу чараның нинди нәтиҗәләрен көтәсез сез? Бу Сабан туеның. Микрофонга, рәхим итегез, микрофонга бас. Һәр бер эшнең юл башы була, юл уртасы була, юл азагы була, нәтиҗәсе була. Шуңа күрә проблеманы юлга чыкканда зурдан һәм төгәл күрергә кирәк. Иң беренчесе, ни өчен бу именно шушы ык буе авыллар Сабан туе дип уздырыла. Уздырылу урыны. Уздырылу урыны бик актуаль. Һәм татар дөньясы өчен, Татарстанда һәм Башкортстандагы яшәүче милләттәшләребез өчен аның тарихи нигезе җирлеге бар. Монда ык һәм Бәләбәй, Бөгелмә, возвышенности юарлыгы таулыгында, аның итәгенә урнашкан ык, Минзәлә, Зәй елгалары буенда һәр вакытта да бер токым, бер милләт яшәгән. Тарихын өйрәнгәндә ул аерым ачык күренеп тора. Мондагы милләттәшләребез 1000 еллар дәврендә шушы җирлектә бер бөтен булып яши белгәннәр. Бүген без төрле республикаларда булсак та, әмма ләкин бу республикаларның тугандаш республикалар дибез, тугандаш милләттәшләр дибез. Һәм шушы 14 районнан җыелып килү бик үзенчәлекле. Ул яңадан тарихи бөтенлегебезне кайтарып алу. Икенче яктан, кемнәр оештыра дигән сорауга бик төгәл җавап бирделәр. Әлбәттә, татар авыллары, Россиядәге татар авыллары ассоциациясының җитәкчесе Галим Фәнир әфәнде үзенең командасы белән һәм Бөтен дөнья татар конгрессы саларында һәм әлбәттә шушы Башкортстанда, Татарстандагы яшәгән эшмәкәрләр һәм мәдәният өлкәсендәге профессионал җырчылар. Үзенчәлеге бу Сабан туйларының беренче көннән үк һәм исеменнән үк күренеп тора. Чөнки менә анда
әйтәбез Әсәкәйдән Оренбургдан да килүчеләр булыр дип. Бит бу юл зур юл өсте. Киләчәктә бу авылларның Сабан туен мин зурдан күрәм. Евро-Азия, Китай ефәк юлы нәкъ шушы юнәлештә хәрәкәт итә. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә Татарстан, Башкортстанның берлектә экономик юнәлештә хәрәкәте дә бар. Һәм Инокама дигән проект юнәлешендә бу эш күпмедер күләмдә концептуаль үзенчәлеген алды да. Әлбәттә, монда экономик проектлар һәр вакытта да мәдәни, гыйльми, фәнни һәм башка юнәлешләрдә үзенең ярдәмчеләрен формалаштырырга тиеш. Һәм бу авыллар Сабан туе киләчәктә мин уйлыйм, ул экономик аспектта, җыеннар формасына да үсеп җитер дигән уй фикердә кала. Тур индустрия турында әйтеп киттеләр. Бүгенге көндә без тур индустрияны бик гади генә кабул итәбез. Җар буена барып, диңгез буенда 10 көн ял итү. Юк, тур индустрия ул бүген яр буеннан алып, космос тур индустриясына кадәр диапазонны ала. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә экотуризм, этнотуризм, агротуризм, промышленный туризм һәм туризмның күп формалары бу авыллар һәм районнар һәм мондагы яшәүче механизмга салыныр дип. Шуңа күрә татар дөньясында беренче мәртәбә международный туриндустрия Татар тур проекты эшләнелде. Татар тур проекты ул президентның әйтүе буенча эшләнелде. Анда 12 юнәлеш һәм берсе әлбәттә аның Татарстан, Башкортстан, Оренбург, Казакстан, Кытай юнәлешендә дә хәрәкәт итә. Әле без насип итсә, август айында бу юнәлештә татар эшмәкәрләре белән Евразия Экспо Китай выставка ярминкасында да катнашырбыз дип торабыз. Анда катнашучылар как раз Казакстаннан, Оренбургдан, Чиләбедән, Башкортстаннан, Татарстаннан булырлар. Һәм тагы бер әйбергә игътибар итәсем килә, үзенчәлеге бу авыллары Сабан туенда беренче мәртәбә татар атлары тукымы ярышы булачак. Татар атлары тукымы формалаштыру күптән эш алып барыла. Алла насип итсә, аның быел официаль дәрәҗәдә паспортизациясе да булыр дип торабыз. Татар һәр вакытта да атлы булган. Иратның исемендә дә ир һәм ат төшенчәсе, һәм ат өстеннән дөнья башкачарак күренә ул. Зуррак һәм күләмлерәк күренә. Шуңа күрә бу татар атларының бәйгесе дә булачак. Бу чыннан да зур үзенчәлек. Киләчәктә мин уйлыйм, татар атлары проекты ул күп кенә тур индустрия проектларына ярдәмче булыр. Күп кенә яңа форматта бәйгеләр һәм төрле пробеги дип әйтәбез инде без аны менә шушы ефәк юлы юнәлешендә хәрәкәт итүче атлар бәйгеләре дә булыр дигән фикердә торабыз без. Һәм моны да Татарстан хөкүмәте, Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы дәрәҗәсендә алып барыла торган эшләр. Безнең әлбәттә монда эшмәкәрләребез читтә калмый. Диногорскидан Фәрит Насабуллин дигән иптәшебез үзенең Алмакай менә подворьесында күп еллар менә шушы татар тукымы атларын чыгару юнәлешендә эш алып барыла.